тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Карамалы авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хабирова Римма Рәис кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Илнар, килене Гөлнара, оныгы Кәрим котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газизыбыз безнең, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Үзебез буйга җитеп, гаиләләребезне корып, балалар тусак та, һаман әниебез өчен бала гына калдык. Үлеп яратып, оныгы өчен тырыша ул һаман да. Яраткан әнием, әбекәем, синнән дә кадерлерәк, синнән дә матурырак, синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк ул. Барысы өчен мең рәхмәтләр укып сиңа Алладан бары саулык сорыйбыз. Бәхетле бул алтыным. Синең күзләрең елмайса, без тыныч булырбыз. Без яраткан әниебезгә мең рәхмәтле. Бар кылган изгелекләре өчен бары рәхмәтләр җиткереп, түбән генә башыбызны иябез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Әнкәебез, фәрештәдә изге күңелле кешебез. Без синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл тәҗрибәңә таң калабыз. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кочасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы, без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп, бүген Газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела. Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, Газизыбыз бик канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен олы бәхеткәең. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни, юбилеең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы өчендә. Хөрмәтле Римма Рәисовна, юбилеегыз уңаеннан якыннарыгыздан матур җырда кабул итеп алыгыз. Бәхетле булып алга таба яшәгез. Uçraşabız birgə bik sirək, Həllərin işik biyib, deyib sırağanşı, Bir kureşi bultırı kirək. Ni bürlə gitsək də, ni tələsək də az, Sina sələmətlik baylıqını, Sin bitən
Син